Чаваш челги бурчухне тынже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру Татарстан Республикасының халык артисты Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының онытылмас талантларының берсе Хәлил Мәхмүтовның тормышы, иҗат юлы һәм гаиләсе хакында. Театр ул үзенә тартып тора торган гаҗәеп бер дөнья. Анда эшләүче кешеләр дә гади генә түгел. Һәр кайсы ниндидер үзенчәлеге һәм сәнгатькә чиксез мәхәббәте белән аерылып тора. Театрга гомереңне багышлау өчен аны һичшиксез өзелеп һәм тирән итеп яратырга кирәктер. Мондый мәхәббәт һәркемгә дә бирелми, ә бирелгән икән инде ул мәңгелек дигән сүз. Театрга ылы мәхәббәт белән яшәгән шәхесләрнең берсе Хәлил Мәхмүтов. Ул 1939 елның 10 мартында Мамадыш районы Катмыш авылында туа. Балачак еллары сугыш чорында уза. Үсмер чаклары сугыштан соңгы авыр елларга туры килә. Ул үзенең хезмәт юлын төзүчеләр бригадиры булып башлап җибәрә. Әмма ниндидер эчке тоемлавымы, табигый талантымы көннәрдән бер көнне аны Казанга театр училищесына алып килә. 1965 елдан Кәрим Тинчурин исемендәге театрда артист булып эшли башлый. 70 елларда исә Казан дәүләт университетының тарих факультетын тәмамлап, артист эшчәнлеге белән бер рәттән театр училищесында студентларга белем бирә, аларның остазы була. Үзеңнең белгәннәреңне башкаларга өйрәтеп калдыра алу, һөнәреңә булган ихлас мәхәббәтеңнең тагын бер чагылышы ул. Хәлил Мәхмүтов башкарган сана бетергесез рольләр халык хәтереннән югалырлык түгел. Хәтер яши икән, димәк ул да безнең белән бергә дигән сүз. Иҗатының башлангыч чорларында ул Карло Гальдониның «Ике хуҗаның хезмәтчесе» спектаклендә Флоринда, Вильям Шекспирның «Юктан чыккан гауга» спектаклендә Бенедикт кебек классик рольләрне югары осталык белән башкара. Максим Горький әсәре буенча куелган «Мишанар» спектаклендәге Нил роле өчен Хәлил Мәхмүтов Бөтен союз яшь артистлар смотрында диплом белән бүләкләнә. Алга таба артист Туфан Миңнуллинның үзебез сайлаган язмыш спектаклендәге Туктаров, Илдар Юзеевның Кыр казлары артыннан спектаклендәге Малик, Фәтхи Бурлашның яшь йөрәкләрендәге Хайретдин, Нурихан Фаттахның Итил суы ака турыр спектаклендәге Күрәнби, Таҗи Гыйззәтнең Башмагым драмасындагы Кәрим һәм башка бик күп рольләре белән тамашачыларның күңелләрен яулый. Татарстанның халык артисты Хәлил Мәхмүтовның тууына 85 ел. Ул театр сәнгате өчен 46 ел дәвамында хезмәт куя. Тинчурин театрында да бөек шәхесне искә алдылар. Бик зур вакыйга театрымызда безнең хөрмәтлебез Татарстанның халык артисты Хәлил Зәки улы Мәхмүтовның бүген юбилее. Бүген без аны зурлап бергәләшеп искә алырбыз. Әгәр исән булса, Хәлил абыйга бүген 85 яшь тулган булыр иде. Мәхмүтовлар дигәч тә инде сез барыгыз да беләсез, Исламия ханым, Хәлил Мәхмүтов. Алар бик матур гаилә булып яшәделәр, иҗат иттеләр, безнең театрыбызның йөзек ташлары булды. Аларны республикабызда түгел, Рәсәйнең төрле төбәкләрендә, чит илләрдә дә һәр вакыт зурладылар, һәр вакыт шәшәкләргә күрделәр, һәр вакыт яраттылар. Хәлил ага хакында һәркем хатирәсе белән уртаклашырга, истәлекләрен барларга ашыкты. Тамашачы исә йотлыгып тыңлады. Хәлил агадан алган үрнәк ул бөтенебезнең гомеренә җитәрлек иде. Менә кеше китә, эзе кала диләр, чыннан да якты эзе калды. Якты эзе, чөнки без Хәлил аганы гел яхшы яктан гына исекә алабыз һәм кай вакытта әле авыр булган вакытта да менә Хәлил ага булай дип әйтер иде дип, аның киңәшләрен хәлдә кулланабыз. Рәхмәт сезгә, тамашачылар, онытмаганыбыз өчен аны. Гел күңелегездә иткәнегез өчен. Театрга хезмәт иткән берничә дистә ел эчендә Хәлил ага 100дән артык рольне җанландырган. Персонажларына жан өргән, әллә никадәр спектакльнең яменә үрелгән. Үземнең ничек артист булып китү турында тиз генә сөйләп китәм.
Бұл башаны менің Хайлабайдың портраты біледі. Şu vakit men portreti bir etiyir, Tarxan'dan. Tarxan, lakin benim için Halil abi. Benim Mayıslar'dan teberge. 15-25 ülken bedenişik tebi bindim. Ben bulamam. Rabil abi da şabi. Halil abi de siz bir anamın tipkenine. Şundan sonra tuzmadı Halil abi de. Lekin sinirse tibesin yok mu? Yani bir bildim. Beten buna şunu ifade ettiğinde beten işim değil. Sir legaş, ana hazır vakitte Haylabayı değil, Tarxan, tip. Şöyle şimdi diye başladım. Ya, hazır tepkisler bitti, spektakl. Var şöyle hayatında ben bir katı hisleri gittim, ben de sevmeye çalıştım. Kuadrat gittim. Haylabayı varmıştı, bu etimceyle. Mana şulay işleyemedi, beni tutuşlandırdı. Şu an bile ben şandan durup, işip uylar ekendim, yüreğim gitti. Şulay artist buldu. Халил ага бүген дә тамашашы, хезмәттәшләре йөрәгендә. Урыны исә җәннәтнең иң түрендәдер. Тыныч чыкла, бөек шәхсебез. Халил Мәхмүтовны замандашлары, хезмәттәшләре, тамашачылары һәр вакыт тирән ихтирам, ылы мәхәббәт белән искә ала. Аның турында иреннәре генә түгел, күзләре дә йылмаеп тора иде диләр. Кешенең эчке дөньясы чыннан да күзләрендә чагыла. Күзләре көлеп торган кешеләрнең йөрәгендә бары тик матурлык кына яши торгандыр. Кеше китә икән, ул үзе белән беренче мәхәббәтен, беренче хисләрен алып китә. Әмма күп санлы рольләрен йөрәге аша үткәргән һәр артист, һәрбер образны үз йөрәгендә яшәтә. Халил Мәхмүтов 100 роль уйнаган, үз гомерендә 100 гомер яшәгән олы кеше, зур талант иде. Ул 40 елдан артык Татарстан Республикасы театр эшлеклеләре берлегендә әгъза булып торды, актив тормыш белән яшәде. Бу шәхесне оныту мөмкин түгел дигән иде бер чыгышында Татарстан Республикасы театр эшлеклеләре берлеге идарәсе әгъзасы Эдуард Трискин. Чыннан да, артистлар үзләре уйнаган рольләре ярдәмендә әллә ничә гомер яшиләр сыман. Тамашачылар хәтерендә алар төрле һәм үзенчәлекле булып мәңгегә истә кала. Еллар үткән саен спектакльләрнең язмалары аша яңа буын яшьләре артистлар белән кабат-кабат таныша. Шулай итеп, артистның үлемсезлегенә юл салына. Халилне карт кеше итеп күз алдына китерә алмыйм мин, чөнки ул табигаты белән картлыктан ерак кеше. Шунысын да онытмыйк, ул үзе белән эшләгән артистлар турында радио һәм телевидениедә бик күп истәлекләр калдырды, искиткеч мәкаләләр язды. Халил Мәхмүтов Тинчурин театрының чын талантлы артистларының берсе иде. Аллаһы Тәгалә аңа якты гомер бирде. Гаиләсе дә халкыбыз өчен чын татар гаиләсе булып яши белде. Ди Халил абый турында Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Әсхәр Шакиров. Артист тормышы матур булса да, авыр хезмәт. Ул гомереңне тулысынча халкыңа, милләтеңә багышлау дигән сүз. Әлеге юлда гаиләңә, балаларыңа, якыннарыңа игътибар җитеп бетмәскә дә мөмкин. Халил абый да балаларының үскәнен, бала чагын күрмәгән диярлек. Тик барыбер аларны үз үрнәгендә йөрәк җылысы аша, милләткә һәм сәнгатькә мәхәббәт белән тәрбияли алган. Тинчурин театрының сәхнә артында Халил ага Мәхмүтовның хезмәттәшләре, сәхнәдәшләре белән аралашуны дәвам иттек. Халил абый хылкы ягыннан, табигаты ягыннан бик мөлаим кеше иде ул әйме. Ул бик сабыр иде ул. Ул бик менә кирәк вакытта сиңа үзенең менә ихлас киңәшләрен бирә торган иде ул, шул хәтле ярдәмчел иде Халил абый. Шаян иде ул Халил абый. Һәр тапкыр Халил абый кайтып килә бакчадан. Мәйтәм, Халил абый, ни хәлләр соңында, бакчагыз гөрлиме? Гөрли, анда бакча гөрли, ди. Ислам япан гөрләт анда, ди. Чәчәкләрне бер җирдән ала да, әле бер җиргә утырта, бер җирдән ала да, әле бер җиргә утырта, ди. Ишамый да, ди. Исламия дип әйтәм, ди. Әнә бит анда помидорларны утыртыр вакыт җитте, кыярларны шиңеп утыралар. Утыртырга кирәк бит инде. Ул чәчәкләрне калдырып тор инде. Ярар, чәчәксез булмый әле монда дип, һаман шул чәчәкләренә барып тотынадыр иде. Ярар, Исламия.
булыш инде шул чәчәкләрең белән. Кыз җиткәч шул чәчәкләреңне ашарсың. Яме дип әйттем әле. Ислам апаңны тиргәп кайтып киләм әле дип шулай иттереп шаярып. Шаян иде инде Хәлил абый, шаян иде шул хәтле. Һәммәсе дә кат-кат Хәлил аганың ярдәмчеллеген искә алды. Ләлә ханым Исламия апа да Хәлил абый да өзлеп сагынырлык шәхесләр дип ассызыклады. Мин театрга килгәндә Хәлил абый белән Исламия апайны гөрләп эшләп яталар иде. Ул вакытта инде алар урта буынга күчеп баралар иде. Безне алар бик матур кабул иттеләр. Яшь артистларны инде без анда Илгизәр, мин, Зөфәр Харисовлар буын шул вакытка 81 елларда килеп кирдек без. 2 метрлы бой. Ул кыр тавыш, тимбр. Менә артистның тавышы. Мин аның иң беренче тавышына гашыйк булдым. Үзең күргәнче телевизордан, теге радиодан тыңлыйбыз бит инде. Беренче күргәнче Хәлил абыйның тавышына гашыйк булдым мин. Аннары үзенә шулай итеп кеше буларак инде прекрасный кеше әйтеп торам бит инде. Ярдәмчел кеше. Теге бер вакытта да авыр сүз әйтми, җайлап кына әйтә торган. Әле менә хәзердә кайбер көннәрдә теге спектакльләрне искә алабыз да, шушы грим бүлмәсе ачылыр иде, булай гына. Кызлар, мин кирдем дип, шундый матур иттереп, безгә шәйләр, эшпишмаклар алып керәдер. Безнең белән уйнамаса да кирип, яңгына тордылар бит инде. Кирип хәлебезне беләдер. Люция ханым исә бергә уйнаган спектакльләрне генә түгел, кызыклы вакыйгаларны да искә алды. Себердә йөрибез. Хәзер Исламия апалар, Зөфәр Харисовлар нидә калдылар. Вокзалда без киттек Хәлил абый белән. Хәлил абый да бит инде ул. Ашарга, нигә әзерләү шундый. Мин инде ялгыз кеше булгач Хәлил абыйга ярып киттем. Мен әйтәм, Хәлил, кибеткә барабыз без. Вокзалны чыктык та юл аркылы чыгып барабыз. Кибеткә җитәрәк шигән табыры килә. Менә шигәннәр киләләр инде, менә безгә киләләр. Хәзер шуннан бер олрак хатын кыз мужчина, женщина, давай погадаю. Без инде ашыгабыз, кибеткә поезд килергә тора бит инде. Кибеткә йөгерәбез дип ашыгабыз. Нет, мы опаздываем, киттек тә шуннан шигән хатны безгә кычкыра. Мужчина 73 года будет жить, женщина 96 дип әйтә. Какой 96 метам? Какой 96? 76 метам. И менә мәрхүм Кәим исемә килеп төште. 73 яшендә Хәлил абый китеп барды. Үзе китсә дә Хәлил аганың дәвамчылары байтак. Ике кызы Лилия Ләйсән Мәхмүтовалар, кияү Ринат Шәмсетдинов та театраль династияны дәвам итүчеләр. Хәлил Мәхмүтов турында сөйләгәндә, аның тормыш иптәше Исламия Мәхмүтовага тукталмый мөмкин түгел. Алар икесе кулга-кул тотынып театр сәнгатен үстерүгә, Тинчурин театрының киләчәген якты һәм бәхетле итүгә үзләреннән зур өлеш керткән шәхесләр. Әлеге парны берсеннән-берсен айырып карап булмый. Шын парлар мөгаен шундый булырга тиештәдер. Исламия Мәхмүтованың тормыштагы кыюлыгы күпләрне шаккаттырлык. 19 яшендә авылдан чыгып китеп, һөнәри белемсез театрга килеп урнашуы бер зур кыюлык булса, 2 ай эчендә үзенең гомерлек яры икәнен аңлап, Хәлил Мәхмүтовка кияүгә чыгуы үзе бер зур кыюлыктыр. Исламия ханым үзләренең мәхәббәт тарихлары турында бер интервьюсында бик матур итеп искә ала. 1963 елны театр көллиятен тәмамлап, безнең төркемгә Хәлил абый кушылды. Озын буйлы, көр тавышлы, шул кадәр матур егет иде ул. Безне спектакльләрдә гел парлап куя башладылар. Мин аңа рольгә керергә дә ярдәм иттем. Хәлил Мәхмүтов дигән исемне ишеткәч, минем бөтен тәнем ток суккан кебек шимердәп куя иде. Безнең өйләнешергә йөргәнне белгәч, директорыбыз да ашыкмыйсызмы соң әле дип борчылып куйган иде. Әти-әнидән ризалык алдык та никахлаштык. Икенче көнне үк 2 кружка, 2 кашык, 2 тәлинкә, 1 кастроль сатып алдык. Менә шулай башланды безнең тормыш ди ул.
Ике тәлинкә, ике кашыктан башланып киткән әлеге парның язмышы, парлы рольләр, парлы бәхет белән дәвам итә. Хәтта балалары да икәү. Татарстанның атказанган артистлары Лилия һәм Ләйсән Мәхмүтовалар сәнгать дөньясында үз исемнәрен, үз йөзләрен булдырган шәхесләр, талант ияләре. Гомумән, Мәхмүтовлар гаиләсе Тинчурин театры тарихында аерым бер урынны алып тора. Шыннан да, Мәхмүтовлар гаиләсенең Тинчурин театрындагы роле бәяләп бетергесез. Исламия һәм Хәлил Мәхмүтовлар заманында Тинчурин театрын татар дөньясына, Россия киңлекләренә танытуда зур көч куйган шәхесләр дисәк тә ялгыш булмас. Артистлар әйтүенчә, рәсми рәвештә театр Тинчурин исемен йөртсә дә, халык өчен ул Мәхмүтовлар театры була. Ялгыз аккыш күлдә диләр, күргәнем юк ялгыз аккышны. Күргәнем бар ғырур башын тотып, күлдә йөзгән парлы аккышны. Без дә шулай парлап йөздек дөньябызның матур күлендә. Кинәт күк күкрәп яшен суқты, аккышымның йөрәк түренә. Бу елларны Исламия ханым Мәхмүтова хәләл җифете Хәлил агага багышлаган. Нинди кеше иде ул Хәлил абый? Хәлил агай ул җегет малай иде. Мин аны агай дип йөртә идем, исеме белән агаем дип. Без аның белән бик яхшы мөнәсәбәттә булдык. Ул миңа бик тормышта да, сәхнәдә дә бик зур ярдәм итте. Күчмә театрга килеп, без аның белән күршеләр булып яшәдек. Киров районында да, аннан соң бакчаларыбыз да күрше иде, бакча күршеләре дә булдык. Гаилә дуслары да идек без алар белән. Аның белән бөтен нәрсә турында да сөйләшеп була иде. Аның аркасында Исламия апа белән дә, Исламия апа минем өчен ул крепость иде, аңа якын килерәк түгел иде, ул аның аерым статусы иде. Менә шул агай аркасында без аннары Исламия апа белән тагын да якынрак дуслашып, гаилә дусларына әйләнеп киттек. Шул хәлдә тәмәйтеп бәрәңге тәгәрәтә иде Хәлил абый. Хәлил аганың иҗади диапазоны киң. Ул романтик, шул ук вакытта кискен характерлы һәм фаҗигале образларны уңышлы башкара. Яшь буынга үрнәк була. Шундый бәхет елмайды без яшьләргә дә шушы улпат артист белән бер сәхнәдә чыгыш ясарга. Чыннан да Хәлил абыйбыз безнең бик күркәм кояш, ул үзенең улпат матур гәүдәсе белән эшләпәсен кыңгыр салып һәр вакыт кояш булып килеп керер иде. Яшьләргә бер вакытта да битараф булмады, саллы киңәшләрен биреп торды. Әле ул кырыйда торгач, үзе уйнамаганда да һәр кич сайын безнең янга кереп утырадыр, сөйләшергә дип. Исламия апа кергәчтән аннан калмый, Исламия апа уйнаганда мин дә керәм, өйдә нишләп утырыйм дип керәдер. Чыннан да алар безгә бик җитмиләр. Урыннары җимакта булсын, авыр туфраклары җиңел булсын, сүзләребез дуга булып барсын. Хәлил аганың соңгы спектакле хакында Нуретдин ага Нәҗмиев бәян итте. Иң истә калган бик моңсу 2012 елның 8 мартында менә шушы сәхнәдә без Баяз Зилажевның Бала баласы Балзан Талкы дигән спектакль күрәбез. Спектакльнең беренче пәрдәсе бетәргә менә 3-4 минут кала. Һәм Хәлил Закиевның монологы бар, сөйли. Шул вакытта ничектер тутанып киттеме шуннан. Biz barımızda sahnede, İslamiya'da şunda, şundan bize de nişli bu. Ekrim yine duruyor, sıkıla başladı. Biz barıp her tutup aldık. Şundan alçaktan yine, şundan bir söz bulduk, şul bir sözü. Necmi ellemişlerdi, başım ellendi bugün de. Hem şundan, dedi, bu 2. yılın 8. Mart idi. Eytirsin kalık şıkırıp tula. Neden vraçlar gelgençe halk tamaşa zalından gitmedi. Hem şundan biz şakırda spektaküller geliniz bilir, bile şu spektaküller. Yok, Halil Zakiyeş nişek, Halil abi, Halil nişek deyip. Buna şu aydım, Halil Zakiyeş'in soңғы yılda uzatkan şekilde skorponçikler tamaşaşı uzatıp kaldı. Театр коллективы ул көнгө спектакльне Хәлил Мәхмүтов истәлегенә багышлауларын җиткерде. Яратан бетте китте комедиясе мәзәкчән, юмор сөючән Хәлил аганың рухына бары бирешсен. Матур яшисез булды. Алла урын беркем күрми, рәхәт, хапсава. Сез шәһәрдә өчен бәлки хапсавадыр. Но безнең өчен саф һава. Иптәшләрегезне чакыр. Алар шунда торыр. Алай бабай, син монда чит кешеләр күрмәдең бу? Кешеләр? Соң үзең әйтәсең бит улым, я Алла урын дисәң, кем йөрер икән соң инде монда? Ну, допустим,
допустим, bir kız bilen bir yigit baba. Yok oğlum yok. Kim islep gelirler iken soğularında irtet tamamlar. Mene şey ismi jiberer. Haydi. Örüp kap. Ey! Pıştıydı baba, pıştı. Tıkırıp kap diye aytıp duram. Ana o. Baba yaşlılık bilen sorun görmedin mi? Benim olam, koynan şey ismi jiberer suulup gidersin. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген Татарстан Республикасының халык артисты Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының онытылмас талантларының берсе Хәлил Мәхмүтовның тормышы, иҗат юлы һәм гаиләсе хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тонже путмейді. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.